Йыраты зашечма ялынан. Буда, иркан. Чаваш челги бурчухне тенже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Татарстан Республикасындағы көп милләтлі ауыллар, оларның тормыш көн көріші, түрлі милләт вәкилләренең үзара бірігіп яшәуі һәм халыклар дуслыгы хакында. Татарстан көп милләтле республика. Бездә 173 милләт вәкиле яши. Шулар арасыннан 8 милләт республиканың төп халкын тәшкил итә. Татарлар, руслар, чуашлар, удмуртлар, украиннар, мордвалар, марилар, башкортлар. Шәһәр һәм район үзәкләрендә төрле милләт вәкилләренең тупланып яшәүе безне гаҗәпләндерми кебек. Әмма уларда берничә милләт бергә яшәү сирәгрәк очрый торган күренеш. Чөнки авыл ул зур гаилә. Аның үз гореф-гадәтләре, йола тәртипләре бар. Ул йолалар һәр милләтнең үзенеке. Безнең республикабызда да мондый үзенчәлекле авыллар әлбәттә бар. Шунысы куанычлы, күп милләтләр берләшеп яшәгән әлеге авылларда дуслык һәм татулык хөкем сөрә. Алай гына да түгел, һәр милләтнең йолаларына, диненә, теленә аерым игътибар бирелә. Шундый авылларның берсе Лаеш районы Рождественно авылы. Биредә 4 милләт вәкиле дус һәм тату яши. Татарлар, руслар, чуашлар, әрмәннәр. Әлеге милләтләр нигездә татар телен белә. Барысы да сөйләшмәсә дә татарча аңлыйлар. Һәр милләтнең бәйрәмнәре зурлап үткәрелә. Катнаш никахлар да бар. Андый гаиләләрдә һәр ике милләтнең дә йолалары үтәлә. Әлеге авылның элегрәк үкрәш яки кайын авыл дигән атамалары да булган. Авыл турындагы беренче иске алулар 1617 елларга туры килә. Тик барлыкка килүе күпкә иртәрәк булганын фаразлавы кыен түгел. Әлеге авыл, андагы халыкларның үзара ничек яшәүе белән без дә танышып кайттык. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Село Рождественно было основано в начале 16 века. Значит, несколько там семей было казачьих, несколько бобылей было. Всю жизнь село было свободным. У нас не было барина. Вот. В 18 веке была построена Троицкая церковь. Вот из воспоминаний у меня бабушка была певчая, они ходили, вот она помнила, как ее строили, вот на яичных желтках кладку делали. Вот. Ну, потом село развивалось. В начале 57 году, когда Кубрское водохранилище образовалось, село попало в зону затопления. Пришлось переселиться вот сюда, повыше, на 2 километра. Здесь Дятлово уже существовало всегда. Вот здесь поселились. Шыннан да, Рождественныга килеп кирсәң, Дятлово белән ике айрым авыл дип уйламассың да, чөнки аларны юл гына айырып тора. Когда поселились, создался совхоз Комсомольский в 1957 году. Его границы были от Столбищ до Атабаева. Через 3 или 4 года он поделился на несколько хозяйств. Здесь у нас была птицефабрика. Совхоз был миллионник. Здесь были мастерские, занимались производством сельхозпродукции, животноводством, молочно-товарные фирмы были. То есть население работало, не выезжая в город. Здесь своя была хлебопекарня, была построена участковая больница, детский сад, школа. В школе уже 150 лет, если не больше, я точно не могу сказать сейчас. Вот. Здесь сами мы, вот я поколение уже, то есть мои внуки, это уже 7-е поколение, сколько я помню. Сергей әфәнденең авыл белән бәйле хатирәләре якты, барысында төгәл хәтерли. Бу аның әтисе элек колхоз рәисе булып эшләве белән дә бәйледер. На сегодняшний день вы видите прекрасно, что, как сказать, все уничтожено или попало вот в такой период, где смена государства, смена власти и порядков, и все люди вынуждены ездить в город работать, пригороды, аэропорт. Здесь работы мало. Ну а так, в общем, вот Дом культуры новый построили нам. Школа существует, детский сад хороший.
Сергей Александрович әзрәк зарланып алса да, авыл бүгенгесе көндә үсештә. Шәһәргә якын, ләкин авыл тормышы белән яшәүне хуп күргән яшьләр биргә килеп өй салып гомер итәләр. Гел яңа өйләрдән генә торган авылның яңа өлеше шул рәвешле барлыкка килгән. Татарстанның Алексеевский районы Шәмә авылда үзенең күп милләтле булуы белән аерылып тора. Биредә руслар, татарлар, чуашлар тату гомер итәләр. Диннәре, йолалары төрле булуга карамастан, алар уртак тормышны кайгыртып бердәм булып яшиләр. Шәмә авылы районда мәчете дә, чиркәүе дә булган бердән-бер авыл. Татарстанның Аксубай районында 3 милләт вәкиле яшәгән авыллар еш очрый. Анда нигездә татарлар, руслар, чуашлар гомер итә. Аксубай республикада чуашлар саны татарлардан һәм руслардан да артып киткән бердән-бер район. Балтач районының Шипия авылы исә чын мәгънәсендә күп милләтле. Биредә татарлар, руслар, марилар, утмуртлар, мордвалар, керәшеннәр, чуашлар, үзбәкләр, поляклар, немецлар һәм чигәннәр яши. Мәктәпләрендә 20 авылдан килеп 300-дән артык бала белем ала. Милләт ара дуслык җепләре мәктәп бусагасыннан ук башлана. Без электән килгән традицияләрне дәвам иттерәбез. Барлык эш гамәлләребезне бергәләп башкарабыз. Бездә милләт вәкилләрен аерып карау гадәте укытучылар арасында да, балалар арасында да юк ди мәктәп директоры Сәйдәш Нурмиев. Шипия авылындагы халыклар дуслыгы музейына аерым тукталырга кирәктер мөгаен. СССРның халык мәгарифе отличнигы, 2нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены иясе Арифҗан Галиев тарафыннан нигез салынган әлеге музей елына 15 меңнән артык кешене кабул итә. Гомерен халыкка хезмәт итүгә багышлаган 95 яшен тутыручы Арифҗан ага әле бүгенге көндә дә музейны үзе җитәкли. Эшләү дәверендә 26 чит илдән кунаклар кабул иткән алар. Биредә 22 меңнән артык экспонат исәпләнә. 13 томнан торган 38 телдә язылган истәлекләр китабы үзегеннән итара. Музейда 10 зал бар. Шуларның берсе Бөек Ватан сугышына багышлана. Шипия музее белән хәтта Америка галимнәре дә кызыксынган. Димәк, аның даны еракларга танылган. Музей авылда яшәүче төрле милләт вәкилләренең дус тату гомер итүенә өлеш кертеп кенә калмый, республикабызны дөньяга танытуда да зур эшләр башкара. Әлеге үзенчәлекле авылга әле без киләсе тапшыруларда якыннанрак тукталырбыз. Хәзер янәдән Лаеш районы Рождественно авылына әйләнеп кайтыйк. Эх, Лаишева сторонка и красиво, и мила, и в Лаишевском районе жить нам выпала судьба. Говорят, что в селах скучно, веселее в городах. Если честно вам признаться, это просто ерунда. Мы, рождественские девчата, очень весело живем. Хоть живем мы не богато, зато пляшем и поем. Төшерү төркемебез белән Сергей әфәнде әйтеп киткән яңа төзелгән мәдәният йортында кунак булдык та инде. Аның җитәкчесе Любовь Хасанова чын мәгънәсендә үз эшенең остасы. Здание у нас построено по федеральной программе в 2016 году. Его открыли. А до этого мы занимались в приспособленном помещении бывшей совхозной столовой. Представляете, в каком здании занимались? Но мы занимались, мы везде участвовали, мы выступали, концерты устраивали, все делали. От того, что знают нас, мы выезжаем с концертной программой и даже в соседние районы. Вот нам по федеральной программе построили в 2016 году. Огромное спасибо правительству Республики Татарстан за вот это прекрасное здание, которое нам построили. Сейчас у нас есть возможность заниматься всем. У нас все здесь удобства, все условия. К нам ходят и дети, и хореографией занимаются, и вокалом, и художественным творчеством в кружках. Так что мы очень рады, что у нас такое замечательное сейчас здание, на таком хорошем месте. Любовь Викторовна «Русская душа» дип аталган ансамблендә җитәкли. Махсус ансамбль өчен 2 ел элек гармунда да уйнарга өйрәнгән. Бүген аның бармакларына күз ярми. Создавал его другой человек. Так, я пришла работать в 2009 году, и коллектив назывался «Сударушки-веселушки», но это просто как любительское объединение. А в 2009 году вот я пришла, и мы попробовали получить звание народного, и я предложила назвать коллектив «Русская душа». Вот коллектив назвали мы «Русской душой»,
И с этих пор мы звучим как русская душа. Получили мы звание народного, и нас знают везде. У нас очень много дипломов лауреата первой степени. Мы на международных конкурсах участвуем, республиканских, районных, всероссийских, везде. Так что коллектив свою деятельность ведет, работает, существует. Русская душа ансамблінде хатын кызлар гына җырлый. Любовь ханым ир-атларны һич җәлеп итә алмыйм әле дип шаяртты. Биредә 45 яшьтән 75 яшькәчә ханымнар иҗат белән шөгыльләнә. Репертуар у нас и народные, фольклорные, местные, которые именно здесь у нас в селе пелись, и тоже эстрадные. Но в основном мы поем народные песни и фольклорные. Стараемся с коллективом петь. Любовь Викторовна республикабыздагы туган телләр һәм халыклар дуслыгы елына багышлап та бихисап чаралар үткәрүләре хакында сөйләде. Озын сүзнең кыскасы, Любовь ханымның тырышлыгына, илһамына таң калырлык. Татарстанның Кама Тамагы районы Мордва Каратай авылында шулай ук 3 милләт бердәм булып яши. Мордвалар, руслар һәм татарлар. Биредә шулай ук катнаш никахларда бар. Бергә яшәгән халыклар кагыйдә буларак бер-берсенең мәдәниятенә бирегеп китә. Әлеге авылдагы мордвалар да татар телен яхшы белә. 3 милләт бер-берсе белән уртак тел табып гомер итә. Авыл Татарстанның күп милләтле халкы традицияләрен саклаучы урын ул дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Чыннан да авылларда бәйрәм, юлалар, традицияләр бүгенге көндә дә җиренә җиткерелеп үтәлә. Милли җылылык, тел, дин саклана. Шуңа да милләтләрнең киләчәге авылларны саклап калу белән тыгыз бәйләнгән. Бу эштә авыл клублары, китапханәләре аеруча зур көч куя. Чөнки милли үзенчәлекләр турыдан-туры мәдәният белән бәйләнгән. Кайсы гына авыл клубына барып керсәң дә, анда милли киемнәр, халыкларның матур ядкәрләре саклана. Ул үзенчә бер бәләкәй музей кебек. Һәр халык өчен үзенең милли үзенчәлеген, телен, мәдәниятен, традицияләрен саклап калу мөһим. Бу нисбәттән безнең Татарстанда мөмкинлекләр чикләнмәгән дип әйтә алабыз. Биредә һәр халык үзен иркен тота, берәү дә читкә үтәрелми. Милләтләр дуслыгын саклау өчен республикада шактый эшләр алып барыла. Үтеп баручы елның туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы дип игълан ителүе дә милләтләргә булган мөнәсәбәтне арттыру максатыннан. Бу елда әлеге нәүбәттән шактый күп эшләр эшләнде. Милләт-ара һәм дин-ара багланышларны ныгыту процесслары республикабыз тормышында сизелерлек роль уйный дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе, Татарстан халыклары Ассамблеясы Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Бу юнәлештә Татарстан халыклары Ассамблеясы һәм Татарстан халыклары дуслыгы йорты зур эш башкара. Ширек гасырдан артык вакыт эчендә Ассамблея Татарстан халыкларының күп милләтле хәрәкәтен берләштерү үзәгенә әверелде. Аның канаты астында 240 милли мәдәни берләшмә бар. Ассамблея игезасы астында 8 йорт һәм 4 үзәк эшли. Алар Казан, Ярчалы, Түбән Кама, Менделеевск, Тәтеш, Нырлат, Лениногорск һәм Ознакайда. Республика районнарында Ассамблеяның 2 филиалы һәм 19 вәкиллеге уңышлы эшләп килә. Республиканың милли мәдәни берләшмәләре телләр һәм халыклар бердәмлеге елына зур җаваплылык белән карадылар. Коронавирус пандемиясе шартларында яңа форматлар табылды. Татарстан халыклары Ассамблеясы республикада тынычлык һәм татулыкны ныгытуга үзеннән зур өлеш кертте. Алга таба бурыч шушы эшне дәвам итеп, тирән эчтәлек белән тулыландыру. Чөнки бу әле ниндидер башлангыч, старт кына. Киләчәктә ул эшләр тагын да киңрәк җәйләр, үстерелер дигән өметтә калабыз. Рождественно күп милләтле авыл. Биредә берничә милләт вәкиле дус тату яши. Бәйрәмнәре дә уртак. В нашем селе проживают национальности такие: русские, татары, чуваши, армяне. Я хочу сказать, что мы живем в согласии все. Никаких у нас конфликтов здесь в деревне никогда не было. Все между собой общаются. Можно обратиться по любому вопросу. Вот я сама, например, в смешанном браке нахожусь. Муж у меня татарин, сама я русская. Получилось так, что у меня, например, умер свекор. Я же не знаю, как по обычаям хоронить. Я пошла к соседке, к татарочке. Она мне все рассказала, записала, помогла. Понимаете, вот, это вот так объединяет, что не бросают нас друг дружку в трудной беде. И стараются друг дружке помогать. Вот так вот получается. И так вот и живем всем дружно, в согласии. Никаких у нас конфликтов никогда не было. Авылда мәчет юк, биредәге халыкның күпчелеге руслар. Шуңа да биредә чиркәү атакайы хезмәт итә.
Сүз уңайынан ширкәүнең тарихы айрыша да кызыклы. Вот этот снимок сделан до войны, когда была она сохранена полностью. Вот церковь была построена из кирпича, обнесена кирпичным забором с кованой оградой. Периметр был осажен весь вот липами. В 30-е годы ее разорили. Очень много было золотых и серебряных украшений, все бесследно пропало. Но это было сделано не жителями местными. После этого она стояла, использовалась как склад, как подсобное помещение. И уже в 60-е годы, в начале 60-х годов ее взорвали. От нее осталась вот колокольня вот только. И эта колокольня используется во всех военных картах как ориентир. Ширкәү турында искә алганда Сергей Александровичның моңсуланып калганы сизелә. Шыннан да халык милкенә төзелгән мирасның шулай әрәм булуы кызганыч. Банально ее взорвали, только надо было щебень получить. Я считаю, что это вообще, конечно, грех тяжелый. Авыл халкының үз тарихын белүе шатландыра. Любовь ханым да авыл әбиләреннән борынгы шиккән сөлгеләрне җыеп күргәзмә туплаган. Вот это вот татарское полотенце тоже нам подарили в клуб, потому что стараемся экспонаты собирать и татарские, и русские, чтобы у нас была история, потому что мы живем в Татарстане, в России, чтобы дети у нас не забывали свою историю. Сөлгеләрдән тыш борынгы күлмәкләр дә сакланып калган. Вот такие замечательные костюмы, которые раньше одевались в 18 века. Это мы нашли у жителей села, попросили к нам, чтобы отдали в дар в клуб, чтобы мы не забывали, как у нас одевался народ. Это праздничные костюмы, в которых ходили в церковь на службу. И вот теперь мы их бережно храним здесь, вот в Доме культуры, и делаем выставки. Видите, здесь вот даже вот накапано свечкой, и так она осталась. Это не отстирывается. Вот видите, входили в церковь, вот на службе стояли, свечка здесь капала. Вот такие. Это ручная работа, это руками сшито все. Представляете, какая здесь работа проделанная? Вот в таком, это именно в нашем селе, в нашей местности вот носили вот такие вот костюмы, одежда. Вот это была одежда праздничная, вот это вот девичья. Вот 2 таких комплекта нам подарили. Мы очень рады. Собираем все, что можно, чтобы у нас хранилось, чтобы не забывать свою историю. Рождествен авылның һәр пишмагына тарих үзе яшеренгән сыман. Бу авыл халкы белән сокланып кайттык. Милли мирасларын барлап, исән-имин яши күрсеннәр. Татарстан Республикасы авыллары төзеклеге, матурлыгы, ачык киң күңелле кешеләре белән аерылып тора. Күрүебезчә, бу сүздә генә түгел, гамәлдә дә чагыла. Дистәләгән милләт вәкилләре зур булмаган авылда бердәм булып яши ала икән, димәк халыклар дуслыгы дигән төшенчә безнең халыкның чыннан да канына сеңгән. Әлбәттә, халыклар дуслыгын саклау өчен күзгә күренмәс бик күп гамәлләр башкарыла. Мәктәп, җирле җитәкчеләр һәм авыл халкының үзе тарафыннан зур көч куела. Тик ничек кенә булмасын, нәтиҗәләр сөендерерлек. Милләтләрне, аларның яшәешен, килеп чыгышын, үзенчәлекләрен өйрәнү бик кызык һәм мавыктыргыч. Әлеге эзләнүләр барышында шактый гына уртак яклар да ачыклана. Уртак сүзләр, охшаш йолалар, милли киемнәрдәге детальләр. Шунысын ассызыклап әйтергә кирәк. Нинди генә милләт вәкиле булсак та, без барыбыз да кешеләр. Бер җирдә, бер илдә, бер дөньяда яшибез. Безгә бер үк кояш елмая, бер үк чишмәләр суын бирә. Шуңа да без иң беренче чиратта кеше дигән исемебезне акларга тиеш. Милләт төрле булырга мөмкин. Иң мөһиме зур хәрефтән язылган кеше исеменә лаек булу. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасындагы күп милләтле авыллар, аларның тормыш көнкүреше, төрле милләт вәкилләренең үзара бирегеп яшәве һәм халыклар дуслыгы хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Бүгенге тапшыру күңелләрегезгә хуш килгәндер дигән өметтә калабыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Юраты зашить мои алманы. Ну-ка, и реками. Чаваш челги бурчухне, тенджи путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.